Hayırlı günler. Biz Отаным Татарстан газетасы ұйыштырған Герой шағыр Мұса Жәлел истәлігіне күреш турнирыға бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Һәм безнең кунакларыбызны тәкъдим итәм. Шәйхетдинов Халил Хамит улы, Татарстан спорт министрының беренче урынбасары, көрәш буенча атказанган спорт остасы. Тахиров Марсель Шәрифҗан улы, Татарстан көрәш федерациясының башкарма директоры. Фазулин Илнас Фәис улы, Отаным Татарстан газетасының баш мөхәррире. Гыйлаев Айрат Тахир улы, танылган көрәшче, Россиядә милли көрәшне үстерүгә керткән өлеше өчен орден иясе, каһарман шагыйрь Муса Жәлил истәлегенә узатырган көрәш турнирының 12 мәртәбә җиңүчесе. Хисмәтуллин Рамил Фердинанд улы, Чаллы шәһәре көрәш федерациясының башкарма директоры, халыкара категорияле хөкемдар. Турнирның 3 мәртәбә җиңүчесе. Халил Хамитович, беренче сорау сезгә. Быел бит инде менә безнең зур юбилей елы. Җиңүнең 80 еллыгы, шул уңайдан менә бу бәйгедә бит инде ул безнең каһарман шагыйребезгә багышланган, шул уңайдан быелгы бәйгене зуррак масштабта уздыру аның үзенчәлекләре менә күздә тотылмыймы? Хәерле көн, хөрмәтле журналистларыбыз, хөрмәтле дуслар. Дөрестән дә безнең Герой шагыйрь Муса Жәлил истәлегенә Отаным Татарстан газетасы призына үткәрелә торган татар көрәшенең дәрәҗәсе көннән-көн арта. Чөнки менә без инде шушы рухта Муса Жәлилгә охшатып, безнең көрәшләребез физик яктан гына түгел, рухи яктан да көчле булсыннарын телибез. Без беләбез, бик күп егетләребез бүгенге көндә безнең хәрби хезмәттә, күпләребез спецоперациядә, алар күбе сәкелләрдә көч җыеп, чынлыгып үскән егетләребез. Инде бәйгегә килгәндә 62нче тапкыр үткәрелә. Көрәшчеләр саны арта, командаларның әзерлекләре елдан-ел көчәя. Бик зур конкурентлык һәрбер өлчәү авырлыгында. Менә мин әле историяны казынып утырдым. 1964-70 елларда 4 өлчәү авырлыгында булган, 71 елларда, 81 елларда 5 өлчәү авырлыгында, аннан соң 9 өлчәү булган. Соңгы елларда инде 10 һәм без хәзер 11 өлчәү авырлыгында үткәрәбез. Көрәшчеләр саны бик күп, 350-дән артык көрәшче көтәбез, 40-тан артык команда. Һәрбер көрәшкән көрәшчегә Муса Жәлил турнирында җиңү ул дәрәҗә. Мин шәхсән үзем ничә еллар көрәшеп берсәм дә, бер тапкырга җиңүгә ирештем. 91 елны, гүя ки ул елны мин һәрбер ярышны җиңәргә насыйп булды, әлхәмдүлилләh. Студентлар арасыннан Татарстан беренчелекләрен, Россия беренчелекләрен. Менә монда безнең арада Айрат Гилаев утыра. 12 тапкыр җиңү яулаган. Анда виста хора кирәк, формада да буларга кирәк. Аягыңа авыртамы, билеңә авыртамы, тешең сызлыймы, сиңа һәр елны килеп шушы вакытта, шу чорда үзеңнең көчеңне, аның үлчәвендә бик көчле көндәшләр иде. Менә ул Герой шагыйрь кебек, менә татар көрәшендә Айрат Гилаев кебек җегетләр безнең аларчында, безнең татарларның, татар халкының геройлары, каһарманнары ул. Команда арасында бик көчле кискенлек бара. Иң күп җиңүче безнең команда Балтач районы, 13 тапкыр җиңүгә ирешкән. Аннан соң безнең Ярчаллы командасы 10 тапкыр, 8 тапкыр Әлмәт районы командасы җиңү яулаган, 5 тапкыр Нижекамск һәм 3 тапкыр Зәй районнары командалары җиңү яулаган. Аннан соң инде безнең Раил Нургалиев 11 тапкыр җиңү яулаган, Тәшә районы егете, Айдар Хәйрутдинов Балтач районыннан 10 тапкыр, безнең мәрхүм Ильяс Галимов Әлмәттән һәм Илнар Әхмезянов Балык бистәсеннән 9 тапкыр җиңү яулауга ирештеләр. Хәзер яңа егетләр барлыкка килә, безнең аларга инде менә көндәшлек булып тора. Бу статистикада Ринас Калимуллин яңадан формага җыеп хәзер көрәшә башлады. Ул да хәзер 8 тапкыр җиңүгә иреште. Көрәшләрне зур финанс бүләкләр көтә. Беренче урынга безнең 100 мең күләмендә акча, икенче урында 70 мең, өченче урынга безнең 50 мең сум призлы акчалар көтә. Без 14 февраль көнне сәгать 10-да безнең ярышлар ачылып җибәрелә. Иртән 9-да көрәш башлана һәм безнең ул көндә безнең президиум утырышында була. Һәм инде яңа бер яңалык, безнең шимбә көнне иншаллах сәгать 10-да президент сайлау була. Яңа президент сайларга безнең кыяларыбыз бар. Ансы инде әле секрет дип әйтәсем килә, ансын инде шимбә көнне сөйләшербез. Сәгать 10-да безнең менә утырыш була. Билбау һәм татар көрәшенең федерация рәисен сайлау була. Кем була, ансын инде әйтә алмыйм.
Аллах Тәала генә белә бүгенгә. Инде ярышлар безнең күп тапкыр Казан шәһәрендә уза. 32нче тапкыр үткәрелде Казан шәһәрендә. Аннан соң Яршалы шәһәрендә 12 тапкыр, Әлмәттә 4 тапкыр, Биектауда 3 тапкыр, һәм Түбән Кама, бүтән районнарда берәр тапкыр үткәрелде. Ышанам, зур киеренкелек кызыклы булыр дип, чөнки егетләр менә минем әле коллегаларым сөйләп китерләр, нинди театрлашкан ачылу, нинди яңалыклар була, аларга да сүзне калдырасым килә. Игътибар өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Марсель Шәрифҗанович, ничә команда катнаша һәм үзегез дә сөйләп китсәгез иде, үзегезнең катнашуыгыз хакында бу турнирда, сез дә бит җиңүче булган кеше. Хәерле көн, хөрмәтле президиум, хөрмәтле журналистлар. Беренчедән үзем турында сүз чыккач, үзем мин бу турнирда 20 ел көрәштем. Шуннан 4 мәртәбә җиңүгә ирештем. Ярышларга килгән вакытта безнең быел ярышларда без 350дән артыграк көрәшче булыр дип көтәбез. 50гә якын команда булыр дип. Монда инде зур яңалык, мин шуны әйтер. Соңгы елларда безнең Казан командалары барлык ярышларда да, элек 10 безнең календар, аннан 8 бүген календар ярышыбыз бар. Шушы ярышларда Казан командалары бик аз көрәшәдер. Быел Казан командаларында күбрәк көтәбез без. Балалар арасында Казан командалары 11 команда куйдылар. Бу менә моның нәрсә өчен әйтәм мин, безнең төп шундый сүз бар. Әгәр дә центрда 30% без ясый алсак, төрле направлениегә кагыла бу. Ул безнең көрәшне киңәйтүгә тагын да зур этәргеч булачак. Менә шушы күрсәткечкә без әкренләп якыннаябыз. Безнең Казанда 22 тренер эшли хәзер. Аннан тренерлар безнең Арчада 25 тренер, 8 тренер 25 урында көрәш алып баралар. Бу турнирга килсәң инде, бу турнир турында бик узак сөйләргә булыр. Беренчедән бу халык арасында иң киң таралган. Аннан соң бу безнең ачык турнир. Татарстан беренчелеге, башка ярышларда да без хәзер бездә эшләүчеләрне, бездә укучыларны кертми калганыбыз дип кертәбез соңгы 3 елда. Монысына без бөтенләй читтән чакырабыз. Кем килсә дә, Муса Җәлил бит ул бөтен дөньяга танылган каһарман, аны да искә алып, бу турнир. Үзенчәлеге шунда инде, ярышка без бик ныклап әзерләндек. Көрәшчеләр моны көтеп ала. Шуңа күрә ярыш бик киеренке булыр. Хәли Хәмитчә әйтә башлады инде, җегетләр дә ул идеяны әйтәрләр, күтәреп чыгарлар дим. Безнең һәр бик зур конкуренция бар командалар арасында. Безнең бик узак 5-6 ел дәвамында Әлмәтлеләр беренчелекне тоттылар. Алар быел аларга мин бик югары бәя бирер. Соңгы турнирда, соңгы көрәшнең соңгы очрашуларына кадәр җиңүче команданы белгили алмадык. Бер генә өстенлек белән Ярчаллы безнең беренчелеккә чыкты. Аннан зур уңышларның берсе менә Ярчаллы бер 10 тапкырлап шушы турнирларны җиңүче, ул бит инде почти жарты Казан. Монда да көрәшебезнең шулай үсеп китүе, алар берничә команда куя ярышларга. Әйтәсем килә, республикабызда гомумән көрәшнең үсүе турында сөйли. Рәхмәт. Илназ Фәйзович, менә сез бит баш мөхәррир буларак быел беренче тапкыр уздырасыз һәм пролог өлешенә һәрвакыт бит инде редакция җаваплы иде. Быел нинди тамаша күрәчәкбез? Тамаша дип әйтергәме инде. Нинди пролог күрәчәкбез? Спойлер булмаса. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, дип эндәшәм әле. Менә Хәли Хәмитович та, Марсель Шәрифҗанович та әйтте, ничә тапкыр көрәшкәннәрне, катнашканнарын санап утырдым әле мин үземнең ничә тапкыр катнашканны. 2008 елдан бирле Муса Җәлил турнирында катнашам, ләкин көрәшче буларак түгел инде, әлбәттә, журналист, хәбәрче буларак. Без заманында Бизнес спорт дигән газетада чыгарганда бик актив рәвештә яктырттык һәм менә язмыш шулай насыйп булды. Бүген көндә Атам Татарстан иң дәрәҗәле, иң данлыклы һәм иң абруйлы газет гамәлгә куйган турнирның оештыручысы сыйфатында да булырга туры килә. Рәхәтләнеп, шатланып бу эшкә тотындык. Көрәшчеләр физик яктан үзләрен сынасалар, без инде тамашачыларны да күңелен күрергә тырышабыз. Менә шушы күп ярышларда йөреп, катнашып, күзәткәч, ничек булса да тамашачыларның да кәефләрен күтәрергә кирәк дигән фикер туып, ныгып килде инде ул. Һәм менә быел без яңалык буларак әйтеп китим әле. Инде башка ярышларда бәлки яңалык та түгел, ләкин көрәш ярышларында ялгышмасам
Шалыдан соң біз икенче быел үткәрәбез. Тамашачылар арасында акция. Шундый кем көрәш карар килә, кемнәр көрәшне карап бетерә ахырга кадәр. Беренче көнне һәм купон алалар. Аларга зур бүләкләр әзерләдек. Ул иң зур бүләк аның велосипед. Аннары бар Apple техникасы дип әйтгәндә, яшьләргә бик кызыклы. Соңыннан бар әле ирләр өчен шулай ук актуаль булган сертификатлар, шәш тарашханәгә, барбершопка заман теле белән әйткәндә, һәм башка бик күп бүләкләр әзерләдек. Шуңа күрә тамашачыларны, көрәш яратучыларны көтеп калабыз. Килегез, иртән ачылышны күреп һәм ахырга кадәр торсагыз, бүләк оту мөмкинлегегез бар. Ачылышның үзенә килгәндә, пролог өлешенә дип әйтгәндә, быел да без аны матур башка еллар белән чагыштырып булмый инде, һәр елның үзенең сценарийсы, үзенең стилистикасы бар. Быел да инде ныклап әзерләндек. Оештыручыларны читтән җәлеп итте дип әйткәндә, редакция кеше белән түгел, әлбәттә. Камал, Тинчуринның данлыклы артистлары, әйтеп китәм инде, ул спойлер булмас. Безнең халык артисты Әсхат Хисмәт катнашачак, атказанган артист Резеда Саляхова төп рольләрдә булачак. Һәм инде шулай ук җәмәгатьчелектә соңгы елларда үзләрен яхшы яктан таныткан балалар театраль студия, Апуш дип аталган балалар театраль студиясының да бик талантлы балалары катнашында матур пролог көтелә. Шулай ук анда инде ул җыр, видео белән дә үрелеп барачак. Шуның өчен үз күзләрегез белән күрергә кирәк. Матур ярыш ачылышы көтелә. Рәхмәт, Айрат Таһирулла сезгә. Сорау, сез бит инде рекордчы. Менә хәтерлисезме үзегезнең беренче җиңүләрегезне, иң истә калган җиңүләр кайсы сезнең менә исегездә калды һәм сез ничек уйлыйсыз, менә кайсы көрәшче сезнең рекордны узып китә алыр икән? Беренчедән хәерле көн барыгызга да. Бу истә калган ярышлар булды инде ул. Менә шушы Муса Җәлил турниры белән бәйләнешле. Минем бәхеткә, мин 95нче елда беренче тапкыр катнаштым бу ярышта. Ул елны мәзәгрәк форматта булды, ул ничектер Татарстан чемпионаты белән совмещенный иде. Башта Азнакайда зона ярышы булды. Мин анда җиңү бәхетенә ирештем. Аннары Әлмәттә финал ярышлары булды. Анда мине ошап ташларга тиешле унлаган көрәшче бар, көчле ул вакытта. Теге мине белмәделәр, Рим көрәше малае дигәннәрдер инде. Җырып чыктым. Аннары 95нче ел бу. 98нче елга кадәр җиңү яулый алмадым. Бу инде тәҗрибә туплау еллары булгандыр. 98дә Татарстан чемпионатын утып, аннары китте инде. Икенчесе, хәтердә түгел, 9нчы ел микән. Бу инде минем соңгы стартларның берсе булгандыр. Бер атна кала, Муса Җәлил турниры Шалда узды ул елны. Азнакайда Билбау көрәше буенча Татарстан чемпионаты ясадылар. Самый вирус жүргән вакыт, мин шунда бик каты ширләп кайттым. Ара бер атна калды. Анда больницаларга, физиолеченияларга да йөреп алдык инде, файдасы тигәнме, юкмы белмим. Ләкин минем насморк үтмәде. Шул килеш көрәшергә туры килде. Анда ниләр кичергәнемне үзем генә беләм. Ләкин анда да җиңү бәхетенә ирештем. Менә иң авыр старт шул булгандыр минем спорт чорында. Менә кайсы көрәшчеләр? Айрат, көндәшләр сиңа менә кайсылары бик җайсыз көрәшергә иде сиңа. Мин беләм берсе Күкмараныка. Рәмистән тамыры бар я. Зөлфәт не әйтә? Зөлфәт бик көрәшкә килгәндә бик уңайсыз, бик җайсыз көрәшче иде минем өчен. Аның үзенә генә хас бер приемы бар, аска кереп эшли торган, бик гибкий, нималай.
Көндөшлөргө келгенде алар бик көбөйдү. 100ге көчкөндө эле алайык түгел. Берем көчүп, шул мени жеңем деп көчтүлөр экен алар. Нык көбөйдүк. Бир уннаган призер калырлык малай бар мен көрөшкөн дәвирдә. Шуңа исемнәрен атап тормыйм. Теге тоткан вакытта менә Айрат әйтә торган әйберне мен көрәшче буларак әйтеп китәм. Кайберсенең захваты туттырмышында җайсыз, теге или кул озынрак булган сиңа караганда теге физик яктан бәлкем ул техничный көрәшче түгелдер, но уңайсыз була менә көрәшкәндә тотканда ук менә. Сабантыйга чыккан вакытта көрәшәдер без. Теге һичбер бини имгәтмәсен диярмен. Чөнки тота ул җайсыз иттереп. Өстеңә төшә, ни менә уңайсыз. Тегендә дә менә Айрат әйтә торган, Айрат битендә ул классик профессиональный көрәшче, ул сизә, тотканда ук бик җайсыз. Уңайсыз көрәшчеләр була, аерым тип көрәшкән вакытта. Менә кайсы көрәшчеләрне перспектив дип саныйсыз менә үзегезнең рекордка җитәрлек? Андый җегетләр ике кул бармагы да җитмәстер дип уйлыйм. Бик яхшы көрәшүче, стабиль көрәшче җегетләребез бар. Менә үзебезнең малайлардан башлап китәм. Гелетдинов Ранис, Салахов Радикның көрәше бик матур, бик ошый миңа. Калимуллин Ринас бик техничный көрәшче. Тагын бүтәннәрен атап тормыйм, алар бик күбәү. Теләсә кайсы иртәгә минем рекордка җитәргә мөмкин, узып та китәргә мөмкин. Дөнья булгач ул шулай булырга тиештер дип уйлыйм. Рәхмәт. Рамил Фердинанд, безнең журналистларның әле сораулары булыр. Рамил Фердинанд улына сез хөкемдарлык хакында әйтеп китсәгез иде инде. Ничек хөкем ителәчәк? Һәм Соңгы елларда Рамилләр, алар менә Патрокос, Марсель Завидович, Наил Гамбар җитәкчелегендә Шаулда соңгы елларны менә Айратлар бөтенесе икенче югары дәрәҗәгә күтәрделәр. Әле күптән түгел менә турнир үткәрделәр. Менә Рамил судист буенча да һәм шул турыда да Шаллы бүген нинди әзерлек, нинди халәттә, нинди эшләр бара, шуларны да әйтеп китсә, безгә кызыграк булыр. Хәерле көн. Судействоға келгенде, хөкемдарлыкка келгенде инде без үзебездә көрәшеп үстек. Мен инде менә Атлас абыйларны 2003 елда Зеленодольский шәһәрендә яшьүсмерләрнең, менә шул яшьүсмерләрнең Татарстан беренчелеге булды. Шул вакыттан мин Хәмитовчларның Батырда баскетболда көрәшкән чорларын үз күзем белән күрдем. Менә Марсель Шәрифҗановның эләктерелмәдем, яшь буларак көрәшкәннәрен ниләрен. Айрат Тагировичны безгә легендар как студент булып Шаллы шәһәренә килеп әккәннән, Айрат Тагирович Гелаев инде безгә теге железный поездны шуңа карап, анда бит Айрат Тагирович кында инде пахливаннар зур күп, анда Ришат абыйлар, Шариповлар, анда бик күп. Судействоға килгәндә, менә безнең Актанышта Минтимер Шариповичның кубогына ярышларыннан без инде менә Марсель Шәрифҗанов федерацияны шулай туплап нитеп, безнең менә ярты елда гына булды, 10ннан артык семинар булды Казанга. Bütün районнарны чакырдылар, bütün кешене чакырдылар, үзе районнарның представительләре кем заинтересован русча әйтегендә, bütün районнан да килделәр хөкемдарлар. Укыдык, шунда булды бик каты обсуждениялар правила буенча инде. И без менә шул Актанышның Кубок президенттан кирип киткәнек, айрым төрле кагыйдә белән, шул кагыйдә белән бүген үскәндә Аллага шөкер 4 ярыш үтте. Нинди тегенде талаш, сугышлар, акырышлар кимеде дип әйтик. Көрәшчеләр арасында да, представительләр, тренер арасында да безнең инде судействоға килгәндә, хөкемдарлыкка килгәндә бар үзгәреш ярты елда нык зур үзгәрешкә таба үзгәрде. Аны инде читтә калдырып булмый ул үзгәрешләрне. Татарча көрәштә үзгәрешләр булды, булмады түгел. Лектән дә төрле правилалар мондый булды, группа буларга күчерүләр көрәшчеләр булды. Татарстан беренчелегендә беренче, икенче урын алган егетләр, монда Гостиница Татарстанга төялеп, Россия чемпионатларына чыгып китә торган вакытлар булды.
теге біз инде судействоға келгенде, мына яшьләр келгенде, бірімізде теге шиттен кірген кішілер түгел, бүтін алда болған бүтін абзыйларны, бүтін бұл күрешке өзінің жанын терін беріп ішлеген бүтін кішілерні білеміз. Бұл инде теге уйлап шығарылған қағиделер нелер түгел. Бүгін үскінде Аллаға шүкір біздің татарша күреште хөкемдарлыкта да күрешчілердің теге күчліклері нелері яғынан да бик қаты үсеш бара деп айтасым келе. Рахмат. Журналисттар сұрау әзірлегенше бір-екі қызық мазақ сөйлейм әлі. Рамил әзірек нетіп жіберді мені құтыртып. Айрат Елаев үйінде классиктан. Субханалла, машалла, мускуллар өрілге, мында пристав, кубиклар шығып баса малай. Теге перевқа шыққанда бір күті қызы әрі бедір яңан. Біт мотор қыздар енді біз ақ күнлер шымен қарай дұрет. Потому что мотор шындайм, айтам, бір күті, Атлас абай. Шоны ғали қадырда кіріп қойған. Кіременде шыға ойратты келер, қышақлылары бәлер. Рамиге келгенде ол Нұрғалиевне күрешадыр. Мен бірнегіне қарай дұрем. Олар күреше башаса финалда. Лиш бұл соғышмасындарға. Ол іш ярышының бірсінде құлақ түплеріне беріп олар ина бірсен. Бик гареші малайлар ел о заманда. Марши Шәжияныш білен келгенде Батырның анда кіре тұрған центральный вход бар. Сол яқта раздевалкаға шыға тұрған переход. Улғы шында разминация тұрған. Ояғына жинастық кеген болар ел. Оның қадар мен разминациям, жылынсам, әзірленсем, мен жығыладарым қалым бітіп. Бұл міне шабыр терге болты, міне шындай. Солай ма? Шабыр, мен аңды біргіне күрешшіде көргенімге. Лашма бұладыр ел, міне. Травмалмас үшін бүтін сусафларын, бүтін мускуларын жылтадыр. Ояқта жинастық кейден, міне шындай егіл, торта, сілкіне, бейі. Мен янда зірек разминация барады, мен қал біткеш отырдым, анда бейтен болмай бұл. Шындай фанат. Рахмат. Хайырлы күн, 62-ші турнир оңайынан 62 сұрау әзірлеген айдым, шоң үшісін генә берем әлі. Хәлиханович, бірінші сұрау сізге, сіз міне құтырту деген сөзін айттыңыз да, өзіңіз құтырту деген сөзін айттыңыз да, міне қар интрига кірттіңіз бетінде. Сайлау болашақ деп. Кандидатлар белгілі мысың? Кандидатлар нейінде маралғы түшінде таған, кім білек, кімдері тағанда? Болар деп білесіз, тілек білдірушілер. Рүстем Галиевичтің кандидатурасы қарала Шимбә күнде белгілі бар деп білемін де, иншаллах. Мына мен келгенде мен айта алам, Маралғыш бик көп еллар, бик зор нагрузка ол. Татар тілінде алып бара, гүл ярышта, аның шығымлары да бар, бұларға да керек, түрлі шақарларда болса, бик зор нагрузка белән мына Маралғыш ішіне алып барды, һәм бара. Біздің рәхмәтлі бүгін күнде, ол біздің белән, мен келешекте біздің белән бар деген үмітте қалам. Әмма ләкин кайбер үзгәрешләр булыр дип көтелә. Ансын инде президент хәл итә. Андагы мин мәсьәләне хәл итә алмыйм. Бу бит общественный ешма, анда без дәүләт кысыла алмый анда. Юк, инде дәүләт бездә бит беркайчан да кысылмый сайлауларга, Хәркәмич. Бездә барысы да гадел. Айрат, абый икенче сорау сиңа инде. Рекордчылар турында сорадылар. Кызыкмы сиңа бу тән егетләрнең рекордлары менә шул куып тоталар, узып китәр дигән күзәтеп барасыңмы? Чөнки ул турыда бик ачылып китеп сөйләшми егетләр. Менә Ринас Калимовның шулай да хыялы барлыгын яшерми. Мин Айрат абыйны куып тотарга тырышачакмын ди. Аларның көрешен ни дәрәҗәдә күзәтеп барасың һәм Раил бит инде бер адым калгач сиңа якынлашырга, тигезләшергә китеп барды. Менә аның китүенә синең мөнәсәбәтең ничек? Раилгә килгәндә инде Раилның яше бар көрәш өчен алганда шундый нигә килгәч, фикергә килгәч, үзе беләдер дип уйлыйм инде. Булай Ринас Калимуллин дигәннән аның үзе дә әйткәне бар миңа, теләге барлыгын. Иншаллах, әйтмешләй, Хәлил Хәмитов әйтмешләй, теләкләре бар икән, сәламәтлек мөмкинлек бирә икән, усыннар, мин моңа бер дә каршы килмим, сөйнәм генә. Аңладым. Рамилгә иде. Рамил киләсе елга бит инде Шалда зур чара көтелә. Шәһәрнең олуг юбилее. Шуңа айдан күңел төпкелләрендә, йөрәк түрләрендә шушы озак еллар Шалда узган безнең уртак турнирны үзегезгә тамыр тапкыр кабул итеп, тамашачыларны шаккатырып, көрәшләрне кунак итеп җибәрәсегез килмиме? Андый теләк юкмы? Безнең инде теләк бик зурдан, иншалла, бу Шалның зур юбилеена Мусаҗәлнең турнирын, көрәш турнирын безгә бирсәләр, безнең инде Шалда әйтеп китәм, үзебезнең Наил Гамбаров безнең түрә
Безнең дәүләт депутаты Маршал Зәвит улы Маршал Завич бик зур безгә татарча көрәшкә, безнең менә Чаллы шәһәренә, мин дә теге как үзем көрәшче буларак, 19 елны көрәштән киткәч, үзебезнең федерация, Чаллы федерациясендә бергә эшләгәч егетләр белән безгә нык зур шундый көч бирәләр, нык зур возможностьлар бирәләр бүгенге көндә шәһәр ягыннан. Безгә бирсәләр бу турнирны инде без моны нык зур итеп, теге bütün килгән кунакларны каршы алып, bütün кешегә яхшылы, аны бит Муса Җәлил турниры буенча әйтеп китәсем килә. Безнең бит ул Муса Җәлил февраль аена көрәшчеләр менә шундый теге пик формага килеп җитәләр бүгенге көндә. И Муса Җәлилдә анда 60 килограммдамы, 100 килограммдамы кем отасы билгеле түгел. Ул менә шундый теге физический формага барып җиткән көрәшчеләр, аны бит Татарстан беренчелеге элек булса ноябрьдә булса, или анда майда берәр Дальний Галиев апрельдә булса, ул вакытта икенче төрле ул ярышлар. Ә менә Муса Җәлилдә бүгенге көндә ул кем чемпион булып каласы, кем өчлеккә барып керәсе аны билгеле түгел. Шуңа безнең шәһәргә бирсәләр, без аны бик зурлап үткәрерлек. Безнең андый возможностьлар бар, безнең андый егетләр бар. Шул кыскасы. Мин аңа мәсьәләне җиңеләйтәм, Рамил дуска. Безнең эш планы буенча ул шәһәрнең юбилей чараларының эш планына кертелгән, киләсе елда анда булыштыра иншаллах. Рәхмәт. Күрәләшә булып беттегез, ха? Мин Куркыта да, ха, сезнең сорауларга җавап бирергә дә. Миндә сорау юк, бер-ике теләк кенә әйтәсе килә. Менә мин әле уйлап утырдым, 78 елдан бирле карап барам икән мин бу ярышларны. Монда катнашырга туры килде, журналист буларак та, судья буларак та, алып баручы буларак та. Һәм менә миндә бер теләк бар, менә журналистларга дип әйтәм, аеруча яшь журналистларга. Менә бу турнирның башка турнирлардан, әйтик, бу турнир гына бит, теге рәсми ярыш түгел, бу кебек тоела, ләкин иң зур ярыш бу бездә. Ни өчен? Иң беренчесе менә Марсель Шәрифҗанович әйтер, бу ярышта җиңүчеләрне, хәтта Татарстан, Россия чемпионнарында гәҗиттә бирмиләр, зур иттереп, фото белән. Моның җиңүчеләрен элек-электән менә әйтик, Айрат авылына кайткач, анда Чаллыга кайткач, Марсель авылына кайткач, үзенең фотосын күрү җиңүчеләргә, Хәлил Хәмитович та бик зур әйбер була дип уйлыйм мин. Һәм буларны теге ярышлар вакытында гына түгел, Илнар. Ярыш менә ел дәвамында биреп бара кирәк батырларны. Без аларның күбесен белмибез дә, дөресен әйткәндә. Элекке батырларын дип әйтәм. Чөнки без эшләп бетермибез бу юнәлештә. Теге күп язылды, әлбәттә. Мин дә күп яздым, Илдус абый да күп язды, менә Харилнар да яза. Һәм менә мин әйтеп китмәкче булам, Ирек мәйданы күп чыгара, Лилия Юсупова дигән батырларның ниләрне. Әле ул җитми, әз. Беренче минем теләк. Икенче теләк, менә Муса Җәлил турнирын быел 62нче мәртәбә уздырабыз дип сөйлибез бит инде. Электә булган янды теләк. Менә Муса Җәлил кайда туганын беләсез бит инде. Оренбург өлкәсе. Әйтик, Мустафа районында Мустафа улы. Мин уйлыйм, бер тапкыр турнирында, юбилей турниры булмаска мөмкин. Оренбург өлкәсендә, Оренбургның бәлки үзендә үткәрә кирәктер. Анда көрәшләр бар, юк дип әйтеп булмый. Менә мин соңгы вакытта карап киләм Әсәкәйдән. Шулай бит, Әлмәт өчен көрәшәләр, менә 2 малай. Анда ниләр? Менә Оренбургка, әлбәттә, монда күпмедер чыгымнар тотарга туры килер инде. Анда коверлар алып барып, теге бүләкләр алып барырга туры киләчәк. Ләкин Муса Җәлилнең тегендәге көрәшне дә кузгатып җибәрә ул Оренбургның үзендә. Барып, менә шуны үткәрсә, ну, хыял гына бу. Монда тормыш каршы өчен күп эшләргә кирәк. Теге ашаган белми, тураган белә дип. Теге юбилей вакыты дип әйтмим, бер нитсәк, теләк кенә бу, Марсель. Сезгә анда федерациягә тегеләй булай. Менә шул әйтмәкче булам. Рәхмәт. Теләккә җавап әйтергә теләк бармы? Начар җөмлә түгел, киләчәктә может бит булыр. Бу җөмләләрне мин элегрәк тә ишеткәнем бар. Мондый сүзләр булды 50 еллыгында микән, 55 еллыгында микән. Ниндидер сәбәпләр белән теге иш алмый калды. Ә без между бу сорау буенча менә күрше регионнар белән, шул Оренбургта, Бугуруслан, буларның Әлмәт федерациясендә штатта тора, шунда 2 җирдә тренировка алып бара. Алар белән яхшы җәелгән. Андый әйберләр безнең менә бу Жаңа Казан федерациясендә бар. Алар шул ук Ульяновскида, шул ук Чувашияларда тренерлар тоталар. Әкренләп без ул эш белән дә шөгыльләнәбез.
Рахмәт. Зөлфиясен сұрайын. Әйе. Хәерле көн, Татар-информ. Белгәнебезчә, бәйгедә елның иң яхшы көрәшчеләре һәм тренерлары да бүләкләнәчәк. Быел 5 иң яхшы көрәшче билгеләнгән. Шул хакта да сөйләп китсәгез иде. Җиңүчеләребез безнең 5 булды инде. Алдагы ел, үткән елларда булган ел 3 генә. Аның бит инде берсен калдырып, берсен итеп булмый. Быел 5се дә бүләкләнәчәк алар. Журналистлар буенча безнең 3 бүләкләнәчәк шәһәр районнары, 3 бүләкләнәчәк авыл районнары. Аннан соң безнең яхшы тренерлар группалап бүләкләнәчәк, яхшы судьялар бүләкләнәчәк. Менә безнең үткән ел нинди программа булган номинациядә, быел бөтенесе дә бар. Бөтенесе бүләкләнәчәк. Нинди критерийларга таянасыз иң яхшы көрәшчеләрне Алар- билгеләгәндә? Көрәшче кеше гариза язган вакытта 2 тренерны күрсәтә. Без аларны санап чыктык. Безнең бер нинди бәхәсләрсез беренче урында тора Чаллы тренеры. Әлмәт тренерлары тора, аның теге критерийлары бар. Кемнең күпме чемпионы менә гаризада күпме язылган, шуларны санап чыгабыз да, шуннан аларга билге куела һәм минемчә алар бар да достойны. Монда безнең бер генә процент отклонение юк. Бер генә кешенең дә эшләгән кешенең монда хезмәте китми бушка. Аннан мин сүз уңаенда әйтәсе киләдер, менә безнең бар бит федерация дигән. Республика федерациясы бар, Чаллыныкы бар, Әлмәтнеке. Федерациялар төрле җирдә төрлечә эшлиләр. Һәм мин иң зур эшне эшләүче федерация дип әйтергә мин беренчедән финанс яктан, икенчедән аларның теге көрәшчеләрне эшкә урнаштыру, аннан соң инде аларны төрле вакытларда җалларга оештыру, тренировкалар. Аларда менә шушы федерациядә торган тренерлар, штатта торалар алар. 16 җирдә көрәш түгәрәкләрен алып баралар. Менә бай бергәдә федерацияләрнең эшчәнлеге дип берәр әйбер язсагыз, халык аларны да белеп торсын иде. Радик язып чыкты, Радик дус. Безнең бөтен әйберне, прогрессны өстерәп баручылар, үсешне өстерәп баручы тренерлар. Иганәчеләргә дә алар бара, җитәкчеләргә дә алар бара. Кая гына кермиялар. Ул аннан соң мин аны бик аңлыйм, минем әни укытучы. Ул әйтәдер, малайлар белән, мин менә бу көрәшкә килгәч, бу әйберләрне тирән аңлыйм. Теге кеше балаларны бит анда тартып китерү бүгенге конкуренциядә ул үзе бик зур хезмәт сорый торган әйбер. Аннан соң бит килгән бер бала чемпион була алмый. Әти-әниләр аларны бар да чемпион дип күрә. Шуңа күрә моның четерекләй сөйләсән әйберләре күп. Аннан травмопасный бик без катлаулы эш белән шөгыльләнәбез. Ну шулай да кем нәрсә әйтсә дә безнең динамика, балалар саны 2 тапкыр кимсә дә, менә кайбер районнарда шундый статистикалар бар. Безнең көрәш әкренләп шушы тренерларның тырыш хезмәте нигезендә безнең 220 урында келемнәр бар. Ну безнең тренировкалар бара 300 урында. Минем әйтәсем килә, Марат Готовичның шундый сүзе бар, Теләче районында Баланыш дигән авылда язып куелган. Безнең көрәшебез ул безнең тормышыбызның яшәү рәвешенә керергә тиеш. Ул шулайга туры киләдер дә. 339 урында безнең сабан туйлар үткән. Без бу сан белән килешмичә санап чыккан идек. Чынлап та безнең авыл җыены, авыл көннәре дип яңадан 170 мероприятие үткән икән. Аннан соң теге пионер лагерьлар, җәйге лагерьлар, мәктәп сабан туйларын санаган идек. Анысында 120-не санадык. Безнең республикада шушының буенча көрәш белән бәйле май аеның уртасыннан августның 6-сына хәтле дип санадык, без 620 мероприятие үткән. Әле бөтенесен санап та бетереп булмый. Әйтәсе килә, чаралар бик күп үтә. Зур системалы бик көчле эш алып баралар. Бик зур эш. Аннан тагы бер әйбергә мин игътибар әйтергә. Безнең бит бар да менә бу безнең көрәштән чыккан Билбау, тагын башка төрле көрәшләр бар. Бөтенесе бит шушыннан чыккан кешеләр, судьялары да, көрәшчеләре дә, чемпионнары да. Хәзер андый мөмкинлекләр дә бик зур. Без көрәшкән вакыттан да әйберләр юк. Конкурентлыкка килгәндә мин әйтәм инде, чөнки бүген һәрбер район үзәгендә бар боз сарайлары, бассейннар, универсаль комплекслар. Безнең көрәш бит ул авыр хезмәт ул. Бөтенесенең хоккей уйныйсы килә, топ тибәсе килә. Хәзер менә яңадан без 36 манежсыз закрытый. Ой өчен әле ул бит зур шәһәрләрдә дә, Казан шәһәрендә дә берәү генә юк безнең закрытый манеж. Хәзер районнарда бар менә. Өстәл теннисы буенча яңадан 5 комплекс ачабыз. Алар бит бары уен.
уенга тартыла, безнеке көрәш, анда хезмәт тирләп пешеп, бик ни хезмәт, авыр хезмәт. Әмма ләкин барыбер егетләрнең батыр буласы килә, барыбер егетләр көрәшкә тартыла. Бу безнең бәхетебез, менә соңгы ярышта бер дустым килгән булганда минем, о, Хали Хәмич, анда көрәшчеләр дип мыжлап тора ди, менә 367 ме, 368 көрәшче килгән иде, балалар арасында Сабантуй газет призына. Бу безнең бәхет, алар без әйтмибез, бөтенесе дә чемпионнар булар дип, әмма ләкин алар нык ир булалар. Семьяда хуҗа булып, семьяны тартып баручы кеше булалар. Ул көрәш теге тормышта югалып калмаска ярдәм итә, чөнки ул көрәшче ул җиңү тәмендә татый, җиңүле ачысында татый, ул бик зур хезмәт. Беттеме сорауларыгыз? Сораулар башланган. Нуртдин Зиятдинов әнәмдә ничә ел икән укый, дал биттә белмим әле ул. Язып җибәрә, Атлас абый әйт әле, пресс-конференция карамый ахры ул. Нуртдин Зиятдинов. Сорау бирергә теләйдер сезгә, миңа да язып ята. Беренчедән ярар сездән башлыйм инде. Акбарс көрәш сараена тамашачылар хәзер түләп керергә мәҗбүр. Кызганычка каршы, менә спорт министрлыгы маңа ничек карый? 2 көн дәвамында көне буена көрәш карарга килүчеләр ризасызлык белдерә. Мин бу мәсьәләгә түләп керүгә бик уңай карыйм. Чөнки сезнең кисәгездә акча булырга сез урын тапмаска мөмкин. Ул спорт сарае каршында яңа йортлар төзелде. Бик зур йортлар. Эшкә килгән вакытта директор анда хезмәткәрләр эшкә килгән вакытта иртәнге 7дә инде бөтен стоянка тулган була иртә белән. 7дә 8дә тулы, туп-тулы. Дворецның әле работниклары эшкә дә килмәгән. Мәсьәлә каршы домдагы торучы урыннар җитми, бушка да бит инде. Бушка кертеп куя башладылар. Һәм монда кем фитнес белән шөгыльләнергә килә, кем тренировкага кергә тели, алар ләгә алмый. Шуңа күрә аларның фитнесларга йөрүчеләрнең пропусклары бар, аларның спискка кертелгән. Без монда көрәшчеләргә дә, ветераннарга да, судьяларга да кем көрәшкә монда катнашкан, без аларга список белән биреп, машинаны кертәбез бушка. Җанатарларга да андый безнең мөмкинлек бар. Ул тәртип. Бүген көндә бит андары безопасность дигән әйбер дә бар. Бүген бездә уже хезмәткәрләр, МВД хезмәткәрләре сөйләштеп, безнең тәртип булсын. Керү шикләнгән булсын, тиешле кешеләргә кергә тиеш. Шул юнәлештә каралау. Без моны бик күп сөйләштек. Мин директор булсам шунда, мин нәкъ шуны эшләр идем. Мин, конечно, бушка кертүләр инде, бөтен кешендә. Тормышта лай булмый ул. Кызганычка каршы. Тәртип булсын өчен. Мин дә аңламыйдыр менә, бик каты барып, мин лично үзем эштән аның янына барып, Айрат Фәрхетдиновича утырып сөйләштек. Миңа бөтенесен аңлатканнан соң, мин гафу үтенеп чыгып киттем. Айрат Фәрхетдинович, гафу итегез, без төптән мәсьәләне аңламаганбыз икән дип. Марҗан белән шунда утырды. Шаһид бар. Шуңа күрә списокны бирәсез, журналистларга, ул кем, бөтен проблема юк, список, номер машины, сызгырып керәсез, сызгырып чыгып. Юк, монда журналистлар турында сүз бар. Номерыгызны шарткан жуган булсагыз, Көрәш сөючеләр турында сүз бар иде монда. көрәш сөючеләрендә фанатларны без сорадык, ветераннар анда килә, сораулар безгә, андый мөмкинлек бар. Рәхмәт. Иван Саидович, менә күптән көрәшеп берисез бит көрәш дөньясында. Быелгы Муса Җәлил турнирының бары тик бер үзенчәлеге бардыр инде, яңалыгы. Һәм безнең тышулык Ильяс Галимов истәлегенә булачакмы теге матур техник алым өчен приз? Радик Рашидович, рәхмәт сорауыгызга. Әлбәттә, әйткәнемчә, көрәшчеләрдән тыш башка менә шул җанатарларның да кәефләрен күреп, аларга да көрәш караудан тыш башка күңел ачу чараларын да оештырырга тырышабыз. Үзебезчә матур клип чыгарды буйлабыз инде. Пролог һәм әлеге акцияны күздәп дип әйтәм мин. Һәм Ильяс Галимов истәлегенә бирелә торган бүләк, ул шулай ук традицион рәвештә үз көчендә кала. Искә төшереп китим, ел сайын 30 000 күләмендә финалда матур көрәш күрсәткән көрәшчегә бирелә торган премия турында сүз бара, бүләк турында сүз бара, һәм ул быел да үз көчендә кала. Шулай ук биреләчәк. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Нигә менә барыбер Рамил, Айрат, менә шу егетләр, нәкъ менә Чаллы егетләре бүген пресс-конференцияга килде. Серен ачмассыз микән? Әзерлек максатыннанмы? Әллә менә шу легендаларны күрсәтү өченме халыкка?
Yok, алар эстафетаны кабул итәргә киләсе елга ничек оештырыла, ничек тәртипләре, шуңа шул юнәлештән. Икесе дә алар Марсел Давид улы белән бергә бер команда эшлиләр, шуңа күрә бөтен серләрен өйрәнергә. Шуңа килделәр дип без чакырган идек, шуңа өйрәнә торыгыз дип. Рәхмәт. Әйтәсе килә Казанда гына бетмәгән мин пешермәгән. Юк. Без бит бөтен кеше Казанга гына биреп булмый. Безнең Чаллы шәһәре үзегез дә әйттегез, менә егетләр әйтте, коллегалар, юбилей, зур чаралар үткәрелә. Гына сорау бирәм инде. Чаллыга бер турнир кирәк аларга үзләренә зур. Муса Җәлил үткәрә, безнең анда фикерләр бар, үзләренең бер турнир була торган елда берендә без аның сөйләшүләр алып барды. Марсел Давид улы белән бәлкем көзгә ярышлар, или без карап бетереп, без көзгә бер ярышны калдырырбыз, чөнки безнең Татарстан чемпионаты үз көн үтәдер, хәзер бу вакытта күчкәч, без сезгә бер ярыш үткәрергә дигән бар, безнең планнар бар киләчәктә. Бәлкем быел ук иншаллах оештырырбыз. Хәкимович, тагын бер сорауны бирәм инде. Иң яраткан шәкертегез, көрәшчегез Раил китте, көрәштән мөнәсәбәтегезне белдерсәгез иде. Миңа әзрәк рәхәт булып китте Раил киткәч. Чөнки Раил яраткан дип, Раил белән безнең тормыш узды. Раил беренче тапкыр килгәндә Теләчедә 4нче урын алды ул. Безнең Фаннур Якупович Мөхетдинов белән бергә эшләдек, ул все урожай, мин спорт комитеты рәисе. Ул миңа әйтте, күрше Рәзилә апаның малае бит дип Раил дип. Мин аңа теге Фаннур белән без аңа рюкзак алып бирдек беренче юлы. Икенчесендә 3нче урын алды, анда Торик кәчтүмчә бар алып чыктык. Шуны каршы уйный бермәктән. Андый үзем дә кигәнем юк. Бүләк итеп шуны менә шулай үстерә. Раилне әйдә булдырасың, син көрәшче буласың киләчәктә, мәктәп директоры буласың дип аны гел үстерә шулай. Бергә Раил белән бергә үстек, әлхәмдүлилләh. Мин бик галинәдер идем, инде мин үзем дә гаепле сиздем. Мине ученик дип теге мин ярата дип иногда минем фикер буенча әзрәк судьялар кайр вакытта төшереп тә калдырырлар. Без аның төнге сәгать иртәнге 3-кә кадәр без аны разбир әйтәдек, ул схватканы. Ул туйдым димәкче, минем хатын инде җокка дип тавыш чыгарганчы, хатын әйтә, туктыйсың син бу көрәштән, кайчан бетә дип, инде аскы бүлмәгә төшеп яшәм төне буе. Бу көрәш бетә бит инде безнең сәгать 2ләрдә, ул менә шимбә көнне. Менә шимбә көнне төнге 2-гә кадәр без аны разбир әзрәк передышка була да ул миңа видеолар табып җибәрә. Менә мин дә яхшы алмаган идем. 3нче кисәтү биреп чыгып калдыралар, аны җиңеп барганда 4 ана айрат нәрсә турында әйткәнне беләм дә көрәшче, Маршал Җанчта. 4-кә 2 җиңеп бара, 2 кеше көрәшче, видеоны карыйсың, урай ләккән дә, ләкмәгәндә. Шундый спорный моментлар белән 3нче кисәтү дип, илтегелә яткан яркасына дип, менә шундый моментларда мин кайбер вакытта бер, конечно, минем яктан ялгышлык та булгандыр. Мин бер судья белән дә бик озак сөйләштем. Ул вәкил безнең Кама тамагының. Аңа звонит иттем берсендә. Менә Хәли Хәмич миңа үзенчә нитә инде. Раил әйтә, мине кысалар судьялар менә теге сезнең белән дус булганга, сезгә якын итеп, шуңа күрә миңа бик авыр буладыр. Мин инде мөмкин булганда, әгәр дә финалга чыкмаса Раил, ул көрәшкәндә отбор эшләрендә китәргә тырыштым инде. Сәбәп табып күрмәскә. Тыныч булсын өчен дип. Шуңа бергә үзгәч, бергә мин якын дип, мин һәрбер кешене яратам. Рамилне яратам, Маршал Җанчта көрәшчеләр. Мин үзем көрәшче булган, алар кебек узган кеше, мин аңлыйм, инде хезмәт икән. Әмма Раилне узат киткәннән соң бер моңсу да булып куйды, бер рәхәт тә булып куйды. Төннәре җиңелрәк була, башка ягырмый икән дип, борчы булмый икән дип. Якында килеп булмый, хатында тынычлана, Аллага шөкер. Бик ул, бик зур, тирән мәгънәле көрәш бара, көрәш тирәсендә. Аны әйтеп бетереп булмый. Мин судьяларны, фәлсәфә, аны гаепләп тә булмый. Явын алып салса да инде мин китәм, чөнки аннар әйтәләр, әнә Хәли Хәмиш шунда утырып торалар, мин анда бөтенләй дальний өстәлдә утырам. Менә Хәли Хәмиш гаепле булалар, чөнки бүтән сәбәп юк. Колагыннан алып саладыр Раил. Сәбәп Хәли Хәмиштә. Килгәндә мин бик Ранисның көрәшен бик яратам. Ранис Кәримуллин. Ул Кәримуллин, ул күтәреп алып, әйбәтләп сала. Мин аны күрмәдем, теге татарча андый сүз юктыр инде, тишти-пишти. Менә теге слабый булай гына юк иде. Юк кына. Ул отылса да отыла, явны иттереп, җиренә җиткереп, мин аның отылганда бер кашын бәхәсләшкәнен күргәнем булмады. Башын иеп кенә тора, итәгатьле итеп, алса күтәреп ала инде, әйбәтләп күтәреп ала. Бәйләгәнче дә прием ясый ул, бәйләгәч тә соңгы сулышка кадәр көрәшә. Миңа аның көрәшче бер кашан асылны биргәнен күргәнем, тартылып биргән, көндәшнең өстәленә төшкәне юк. Яңгыш әгәр дә ни булса, көндәшнең гафу үтенә ул. Менә миңа аның көрәшче. Аннан соң безнең яңадан
Ziyettinov мәлі Шалдан біздің. Кім әлі фамилиясы бір жігіт яғандан шықты. Абдрашитов. Кім әлі? Кім есімі? Озат. Озат соңғы вақытларда бик кіші башлады. Ол шундый тоже приемнарына сей, аның ол көрәшкәндә бик кискен көндәшләрдә, бик ул өлчәләрдә көндәшләрдә бик күбаларның. Менә бик кискен көрәш бара, аның көрәше бик кіші башлады соңғы вакытларда. И аның формалары көрәшче Айрат Гилаевның кадәр түгел, но мускулатурасы шундый мотор, аның шуңа күрә. Шуй, менә чын көрәшче кебек. Алар әйтәсем килә, безнең битендә бар көрәшкән вакытта исемнәр, фамилияләр әйтмим. Җиңәргә любой ценой дип теге. Менә башта бутын стало русча әйткәндә, менә җиңәргә. Ә булар җиңсә җиңәбез, җиңмәсәк шулай насыйп булган дип көрәшәләр, мотор итеп. Көндәшләренә зур ихтирам белән көрәшәләр. Менә миңа бик ул күренә ул почерк. Мин менә бик күреп торам. Миңа бик ише. Рахмат. Мин Атлас абый әйткән теләк фикергә генә җавап булам инде, үзенең фикерен әйтим инде. Ватан Татарстан аны Халил Хәмитов та һәрвакыт әйтә торганы инде. Минем шамадында бар ул, Ватан Татарстан газетасы. Вот. Авылга кайтмадым, алып келер минем. Минем шамадында ул, сап саргая биткән ул. Минем Шибаксарда апаемда да саккан ул. Мин аны саклыйм. Алып келермен дигән, авылга кайтмадым. Әйе, җиңүчеләрнең фотолары әлбәттә инде Ватан Татарстанның киләсе санында дөнья күрәчәк. Һәр җиңүче, һәр чемпион урын алачак. Һәм инде көрәшне яктыртмыйбыз түгел, яктыртабыз инде Атлас абый. Без беләбез бит, алар сирәк инде андыйлар. Сезләр. Шуңа күрә артысына инде. Мәсәлән, соңгы санда Айрат турында язма чыкты безнең. Шуңа күрә Ватан Татарстанны да укыгыз. Хәбәрдар булып торыгыз бөтен яңалыклардан. Газетаны да укыгыз, социаль челләрендә карагыз. Татарстан яшьләрен әйтин дә, без әйтмәдек Сабин. Татарстан яшьләрен аны укыйлардыр инде, мин шуңа күрә генә искә төшермәдем. Ул да бит көрәшне поддерживать итә. Юк, Атлас абыйлар кебек әле безгә үсәргә, аларның тәҗрибәсенә сокланып, нигезләнеп, таянып эшләргә, яшәргә тырышабыз инде без, Халил Хәмитович. Рахмат. Сораулар бармы? Без сезне хәзер, мин сезгә йоткылыкны рәсми рәвештә булмаса да, мин сезгә аны специаль бирдем. Специаль ничек булатыр? Махсус бирдем мин сезгә бу йоткылыкны. Чөнки шимбә көнне сәбәп табып ачмасынга сез, шимбә көнне бик кискен була, көрәш тә кискен була, президиумда була, сайлау да бик кызык була. Шуңа күрә мин ышанам, үзегез дә килесез, коллегаларыгызны чакырыгыз дип. Минем теләгем шул. Марсель Шәрифҗанович сөйли башлады, аны сәгатьләр буе сөйләргә була эшләнгән эшне. Оештыру эшләре бик авыр. Урынын табырга кирәк, келәмнәрен, финанс бик җаваплы менә бу көндә беләсез, оештыру эшләрен бөтенегез дә мин беләсез. Гади түгел икәнен. Шуңа күрә теләксездән ничек күбрәк яктыртабыз? Батырларны ничек күрсәтәбез? Алдан ук инде менә Мусаҗәл булганча кемнәр җиңгән, нинди яшәүче яшиләр. Яшьләргә үрнәк итеп күрсәтә алабыз икән. Әгәр дә без алар инде геройлар, алар чемпионнар, җиңүчеләр, алардан инде тагы да күтәрә алабыз икән без сезнең белән. Кемдер язып, кемдер видео, кемдер аудио. Хәзер мөмкинлекләр, чыганаклар бик күп. Бәлкем ул батырлар турында роликлар ясарга кирәктер. Бүтән формалар сез безгә караганда күбрәк беләсез. Шуңа күрә без рәхмәтле булыр идек. Чөнки менә Марат үзе әйткәнчә, ул безнең Телебекс кебек безнең татар көрәше. Күз алдына китерегез. Сабантуй ярышында, ат чабышларда булмый, татар көрәшендә юк. Нәрсә анда? Бүлшенмәк атышына карыйсы килми бит. Шуңа күрә ул аны сакларга кирәк, аны якларга кирәк. Аны сөйләргә кирәк. Өстәргә кирәк. Күреп барабыз. Аллаһка шөкер. Рәхмәт, киләсе чыгышларга кадәр. Рахмат барыгызга. Төгәл сүзләрегез. Микрофонга. Менә безнең 278 ярыш дип әйттем бит, диме? Моның бөтенесен күтәрүче бит иганәчеләрне, җитәкчеләр. Аларны да күбрәк яктыртып булмыймы? Булар безнең һәрбер районда бар. Акча түләсәләр, мәсәлән, бөтенсен яктыртабыз. Менә акча түләү дигәнгә керүгә. Манзарага килдегез бит, Корсунга киләсез, акча да түләп керәсез. Саянкада киләсез. Мөмкинлек бар икән. Акча түләү наоборот күп булды. Урын юк, билет калмады, сорап бирделәр. Нәкъ шул турында әйтәбез бит инде. Минем хыял тормышка ашты, мин бик
неткен едім, көрәсі келген еді. 5000'lik zal tola atlas abi. Tağın bir 500 kişiyi birine bildi yok mekan deyip. Köreş yarışına kileri 5000 kişi, dağı bir 500 kişiyi birine bildi yok mekan deyip eğlenip basket koluna. Benim hıyalıydı o. Хайри Хамич, мында минем дә зирәк хезмәт керде. Безгә бирделәр 50 билет. Хәзер тегендә чыгам, бар да таныш, бар да мине җакадан ала, Марсель син нәрсә эшлисең дип. Бер биргән бюджетны тагын алып чыгып, мин бер 100 кеше кертте. Bütün sikrilerin hoca bitirmeyin ama tamam. Anları oydar ben yedi. İlk teke oydar ben razburku bula ne oydar ben. Oydar bitirenler. Yara rahmet size. Рәхмәт. Төгәллибез.